Allahu Akbar, Allahu Akbar. Намаз кылганда кайсы вакыт күземди йомам. Һәр вакыт түгел, ләкин кайсы вакыт күзләрде йомып алырга туры килә дип сорагандар. Дөресме, юкмы? Кардәшләр, намаз кылганда һәр вакыт күзне йомып тору дөрес түгел. Ләкин ниндидер мана кешене әүрәтүс нәмәләр бар икән. Әйтәйек, кеше берәй урында намаз кылып тора, а онда төрле һүрәттәр бар. Сөнки белмәйбез, төрле хәлдәр була. Кайсы вакыт без намазны үзебез хайламаган урында кылабыз. А онда төрле һүрәттәр була ала, бит. Безнең теге игътибарыбызны ситкә юнәлтүс нәмәләр була ала. Ана шул вакытта әгәр кеше күзен йомып ала икән, ягъни зарурат, вынужденность, необходимость. Бында бөндәй дә насар нәмә юк. Әмма ләкин сәбәп юк икән, һәм шул сәбәп булмастан кеше һәр вакыт күзен йомып намаз кыла икән, бу дөрес түгел. Шулай, кыскасы.